Зөлфет Фахриддинов, Салаваттан кеттің малай, тұрмышларың ішіп бара қазір. Міне малай сөйлейді менің орныма. Малай сөйлеп қойды, есімін шегелі? Сәлем. Сәлем? Сәлем. Ай. Тұрмыш Аллаға шүкір, менің тұрмыш шешкем Зұхрам. Ай. Мұнысы менің оғым Сәлем. Тұрмышлар Аллаға шүкір. Мұнысы сен өзің. Мұнысы мен өзім. Тұрмышлар Аллаға шүкір. Әйткен сөз болмасын. Барысы да яқшы. Әкірінгіне дәулет қызметінде ішлейм. Дәулет қызметіне қояйын ол. Мечунияңда ма? Жоқ. Федераль қызметте қалғаны сір болып қалсын. Теге сәхнеден іштіп білушілер көп енді қоя эшләгәнне. Зорлап афишировать етірген жерде эшләмейм. Ник афишер деймісің? Жоқ, ол теге мақтанып та сөйлеу түгел, теге ұялып та айта тұрған орны түгел, соған көре Аллаға шүкір. Қолға көп ме кәрі? Қолға Аллаға шүкір ме? Аллаға шүкір жете. Қаршы қырышмай ма қайтқан сайын? Әз ақша ішлейсің? Жоқ. Аллаға шүкір. Сонда шебер қаршыны қайын таптыңсың? Тоже ұзақ сөйлей тұрған история. Сағына аңлатып кете алмайсың? Этнеде яшәгәндә дип әйтим әле. Мин гомерем буе Этнеде яшәгән дип әйтсәм була инде. Этнеде таныштым. Шуннан Казанга килгәч өйләнештек. Қайда эшлей? Тоже бик афишировать итә торган урында түгел. Шулай ук дәүләт хезмәтендә. КГБда ма? ФСБның бер подразделениесендә. Не, дөрес әйтәсеңме син? Юк, шаяртып әйтәм. Шаяртмай инде андай әйбер белән. Шулай ук дәүләт эшендә. Нәкъ шулай. Дәүләт эшендә. Ничек синең хәлләр? Менә Салаватның улы чык монда әйлә тыңла. Ни, әйбәт торасызмы карчык белән? Аллаға шөкер. 31 август 2017 елда 4 ел тормыш корып җибәргәнебезгә була. 31 дигәч 31 ел тора бармы әле? Әстәгъфирулла диген аңа яшәмиләр. 98 елдан бері Бер-беребезне Күп вакытта хатын-кыз ирләрен әйтә бит, ашый менә акча, фәлән тегән, квартира, хатын-кызга беркайчан да җитми бит. Бу нинди хатын? Бу Аллаға шөкер Киде хатын. үзе янда сөйләшергә. Яшәргә дә урыныбыз бар, йөрергә машинабыз бар, эшләргә эшебез бар, сәламәт балабыз бар. Кайда торасыз? Казан шәһәрендә? Казан шәһәрендә. Монда ничек алдыгыз? Ипотекамы? Или сатып алдыңмы? Ипотека. Ипотека. Кара төннәр буе җырлап чыкмыйсыңмы Салаватта җырлаган? Юк, үзең күреп торасың. Бүгенге көндә дә шушы концертта, шушы театр белән гел тыгыз мөнәсәбәттә гаилә дуслары зур бәйрәмнәрдә, зур мәҗлесләрдә, Салават абыйларда кунакта, алар бездә кунакта, безнең зур теге мәҗлесләр, кранашлар булды. Киткән шикелле түгел, Аллаға шөкер. Нигә киттең? Чын дөресен әйтсәң әгәр. Ничек әйтергә инде? Нигә киттең дип тормыш бит инде бер нәрсә белән генә самолет белән барса, теге яхшы алып бара дип уйламыйм. Шуңа күрә тормышта нәрсәдер үзгәртергә кирәк. Һәм инде файда белән менә шушы баланың үсүен күрү, матур тормыш кору, хатын белән, бала белән бергә өйдә булуда дип уйлап, шушы дәүләт хезмәтенә китерә алдым. Шулай ук инде шушы хезмәттә булсам да, бүгенге көндә төрле авторларның концертларында, радиолардан да җырларны Аллаға шөкер куялар. Шулай Курай радиосында да зур рәхмәт куеп торалар җырларны. Һәм инде төрле мәҗлесләрдә үзебезнең туган тумачалардан да, мондый мәҗлесләрдә дә гел чыгыш ясарга шатланып. Мин инде туганнан сәнгать кешесе, шуңа күрә әле дә шул сәнгать кешесе булып калам. Малайның нинди шөгыльләре бар? Җырлыймы, бийме, шигырь сөйлиме, нәрсә эшли ала безгә хәзер? Абдрахим бүгенге вакытта нәрсәдер эшләр дип уйлыйм, чөнки камерага һәм нәрсәгә ияләнгән түгел. Но артисттан кем тусын инде микрофон бирсәң, любой мәҗлестә минем белән йөгереп йөрисең, юкмы? Шулаймы?